Бүген сүзебез тирә-як мөхитне, табигатьне саклау турында булачак. Аллаһ Тәгалә кешене халык кылган, барлыкка китергән һәм аны җирдә хәлифә, Аллаһ хөкемнәрен йөртүче, үзе артыннан нәсел калдыручы итеп кылган. Кешегә мәхлукларны буйсындырган. Раббыбыз Коръәндә әйткән: "Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Аллаһуллазии халакас-самавати вал-арда ва анзала минас-самаа'i маa'ан фаахраҗа биһи минас-самарати ризқан лакум ва саххара лакумул фулка литаҗрия фил-баҳри биамрихи ва саххара лакумул анҳар وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار." Аллаһ Тәгалә ул күкләрне һәм җирне яратты. Күктән су иңдерде. Ул су белән җирдән сезгә ризык итеп төрле җимешләрне чыгарды. Аллаһ Тәгалә сезгә карапларны буйсындырды. Ул караплар диңгездә Аллаһның әмере белән йөриләр. Вә сезгә елгаларны буйсындырды. Һәм сезгә яктылык бирсен, үсемлекләрне һәм хайваннарны үстерсен өчен һәр вакыт хәрәкәт итүче кояш белән айны сезгә буйсындырды. Ял итү өчен төнне һәм кәсеп итү өчен көнне буйсындырды. Раббыбыз кешегә җир йөзендә яшәп, аны төзекләндерергә, аны эшкәртеп, шәшергә, үстерергә кушты. Ә җимерергә, кисеп ватырга түгел. Аллаһ Тәгалә булай дигән: "Хуа аншаакум минал арди вастамаракум фиха." Ул Аллаһ Тәгалә сезне җирдән яратты һәм яшәү һәм нигъмәтләре белән файдалану өчен җирдә урынлаштырды. Ягъни җирдә төзеп яшәргә, аны сакларга, андагы байлыкларны яхшылык, саклык белән кулланырга кирәк. Шулай итеп, Аллаһ кушканча безне уратып алган тирә-як мөхит, үсемлекләр, агачлар, һава, диңгез, елгалар, кошлар, хайваннар белән яхшы мөгамәлә итеп яшәргә тиешбез. Мисал өчен суны саклык белән кулланырга кирәк. Чөнки суны Аллаһ Тәгалә тиреклекнең сәбәпчесе итеп кылган. Һәм Коръәндә булай дигән: "Ваҗаална минал ма'i кулла шай'ин хай." Һәм һәр тере мәхлукны судан халык кылдык. Сахих Муслимдә Анас ибн Малик радиллаһу анһу Пәйгамбәрбез суны ничек саклык белән куллануы турында әйткән. "Кана ан-набийю саллаллаһу алейхи ва саллям ятаваддау бил-мудди ва ягтасилу bis-са'i ила 5 амдадин." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер муд су белән тәһарәт ала иде һәм бер саг су белән гусул кыйна иде. Безнеңчә бер муд ярты литрдан күбрәк, бер саг 3 литрдан күбрәк су. Тирә-як мөхит белән яхшы мөгамәлә итүдән чисталыкны саклау, үз артыбыздан шөпшәр калдырмау. Динебездә йорт кураларыбызны чисталыкта тотырга кушылган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Инналлаһа таййибун юхиббут-таййиба, надифун юхиббун-надафата, каримун юхиббул-карама, джавадун юхиббул-джуда, фанаддифу афниятакум ва ла ташаббаху бил-яһуди таҗма'ул-акба'a фи дуарихим." Шунлыкта Аллаһ Тәгалә күркәмлекне сөя, паклыкны сөя, юмартлыкны сөя, мул бирүне сөя. Ишек алларыгызны чиста тотыгыз, яһүдләргә охшамагыз, йортларыгызда шөпшәр җыймагыз. Бу хадис Ат-Тирмизидә Саад ибн Абу Ваккас радиллаһу анһудан риваят кылынган.
Yollarını чисталыкта тоту иманлы кешеләрнең билгеләреннән. Сахих Муслимда Абу Хурайра радиллаһу анһудан риваят ителгән хадистә Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям булай дигән: "Ал-иману бид'ун ва саб'уна ау бид'ун ва ситтуна шу'батан, фа-афдалуха қаулу ла илаха иллаллаһ ва аднаха имататул ада анит тариқи вал хаяу шу'батун минал имани." Иман 70-тән яки 60-тан артык өлештән тора. Аларның иң яхшысы ла илаха иллаллаһ, ягъни Аллаһтан башка гыйбадәткә лаек зат юк дип әйтү. Иң түбәне юлда камашаулап яткан нәрсәне алып ташлау. Уялу иманның бер тармагы. Бу хадис Сахих Муслимда Абу Хурайра радиллаһу анһудан риваят кылынган. Безне уратып алган дөнья табигать белән яхшы мөгамәлә итүдән җир эшкәртү, үсентеләр утырту белән шөгыльләнү. Сахих al-Bukhari һәм Сахих Муслимда Анас ибн Малик радиллаһу анһудан риваят ителгән хадистә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям бу турада шушындый сүзләрен әйткән: "Ма мин муслимин ягрису гарсан ау язрa'u зар'ан фаякулу минху тайрун ау инсанун ау бахиматун илля канат лаху садақа." Әгәр бер мусулман агач утыртса яки берәр нәрсә чәчеп үстерсә һәм кош яисә кеше яисә хайван аны ашаса, моның өчен аңа садака, әҗир, савап булыр. Җирне эшкәртү хакында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дигән: "Ман ахья ардан майтатан фалаху фиха аҗр ва ма акалат ал-афияту минха фахуа лаху садака." Кем уңдырышсыз җирне тергезсә, аңа әҗир, савап булыр. Ул җирдән ашаучы кешеләр, кошлар, хайваннар өчен дә аңа садака, әҗир, савап булыр. Бу хадис Имам Ахмадта Джабир ибн Абдулла радиллаһу анһудан риваят ителгән. Адам баласына, хайваннарга карата да ихтибарлы, рәхимле булырга кирәк. Ике сахихта Абдулла ибн Умар радиллаһу анһудан риваят кылынган хадистә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Уддибат имраатун фи хирратин саҗанатха хатта матат فدخلت فيها النار لا هي أطعمتها ولا سقتها إذ حبستها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض." Bir хатын кыз песи өчен газапка тарыган. Ул аны ябып тоткан һәм ул үлгән. Аның өчен ул хатын кыз җәһәннәмгә кергән. Ул песине ябып тотып ашатмаганда, эшертмәгәндә һәм аны җирдәге җан ияләре белән тукланыр өчен чыгармаганда. Күрәбез ки, җәмәгать менә шушы җирне чистарту, чисталыкта тоту, җирдә үсентеләр утырту ул саваплы эшләрдән. Хәзер инде яз айлары җитте, җир ачылды. Димәк инде без шушында чисталыкны саклауда катнашырга тиешлебез. Мусулманнар алар башкаларга да үрнәк булып торалар. Шушы бөтенебез әгәр моны аңласак, иншалла без савапка ирешәбез. Күрәбез ки, юлдан алып ташлаган нәрсәне, юлда яткан нәрсәне алып ташлау да савапка ия икән. Әлбәттә, инде бу гамәлләребезне без Аллаһ ризалыгы өчен эшләргә тиешбез. Үзебезне күрсәтер өчен, кешеләр безне мактасын дигән ният белән түгел, Аллаһ бу гамәлемдән риза булсын дигән максат куеп, шушы ният белән эшләсәк, иншалла савапка ирешәчәкбез. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да иман байлыкларын насип итсен, тирә-як мөхиткә, безне уратып алган табигатькә яхшы мөгамәлә итүчеләрдән, җан ияләренә мәрхәмәтле,
ихтибарлы булучылардан насип эйләсен. Ва aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iri jama'atil muslimin innahu huwal ghafurur rahim as-sami'ud du'a.